70 yıllık kişi gımırı. Bu köp müsün? Әллә азмы? Яшь кешеләр өчен бу әллә нинди бер биеклек алу булса, олыларга күз ачып йомганчы узган вакыт кына. Шундый олы гомер тантанасын бүген зур Ширкли авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Аюпова Мөнирә Айса кызы каршылый. Изге теләкләр белән бәйрәме көнне аны әнисе Алия, балалары Әлфия, Али, Гүзәл һәм кияве Әббәс, улы Усман, килене Венера, оныклары Лилия, Али, Гөлназ, Юсеп, Ләйсән, Гөлнур, Айгөл һәм кодагылары котлап, бәйрәменә шатлык төсе өстәргә ашыгалар. Ничә яшьләрен генә тутырса да, без газиз әниебезнең гомер елларын бер генә дә санап барасыбыз килми. Чөнки һаман да әниебез безнең өчен иң яше, иң матуры булып тора. Бәхетле кешеләрнең берсе газизыбыз. Чөнки үзенең 70 яшьлек гомер тантанасын үзе әни һәм әби буларак кына каршыламый. Ул һаман да әни дип эндәшә ала торган бала да. Әбиебезгә Аллаһ Тәгалә әмере буенча 96 яшендә безнең белән бергә булырга язган, әлхәмдүлиллаһ. Сөекле кешебез мәрхүмә әткәебез белән 49 ел гомер кичерделәр. Тигез булган 2 уллары, 2 кызлары аларның бар яшәү мәгънәләре иде. Һәммәбезне дә укытып, олы тормышка басарга ярдәм иттеләр. Әтиебезне югалту аңа да, безгә дә бик авыр булса да, әниебез сары сагышка батып, ялгызлык күрмәде диярлек. Аның күп санлы бала оныклары бу кайгысын җиңәргә ярдәм иттеләр. Үзе ул бик ачык, шат күңелле, матур йөзле кеше. Аның кулыннан килмәгән эше дә юк. Кулларыннан алтын тама дигәндәй, нигә генә алынмасын, барысын да җиренә җиткереп эшли ала. Аеруча тәмле ризыклар пешерергә ярата. Бакчасында матур гөлләр үстереп, өйдә дә гүзәллек һәм пөхтәлек булдырырга тырыша. Күпме генә тормышында авырлыклар очрамасын, барысын да җиңеп чыгып, сынмый, сыгылмый яши. Һәм безне дә көчле булырга өйрәтә. Газизыбызның кунакчыллыгы турында сөйләп тә бетергесез. Төп гаиләдә иң кече килен булганга күрә барысы да безнең йортта кунакка төшәләр иде. Гомердә арсынмыйча, аларны тәмле ризык, татлы сүз, төпле киңәш белән шатланып каршы алып озатып яшәде. Соңгы вакытта әтиемнең апалары да килен янәшәсенә түгел, үз әниебезгә килгән кебек хис итәбез дип, аның янына киләләр иде. Бүгенге көндә әнием төпчек улы белән матур картлык кичерә. Янындагы 3 оныгын үстерешеп, намазларын укып, гыйбадәтләр кылып, матур яшәп килә. Әни, син гаиләбезнең ышанычлы терәге, ярдәмчел, һәр вакыт безнең өчен тырышып яшисең. Инде без үзебез дә әти-әниләр булсак та, син һаман безнең хакта көенеп, без дип ақталып яшисең. Синең алда без түбән генә башыбызны иеп, барысы өчен дә рәхмәтләребезне әйтәбез. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйбыз. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, сыйлы гомер, шиксез бәхет шатлыклар, имин тормыш, кайгы-борчуларсыз таңнар, килер көннәрең куанычлы, туасы таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Киләчәктә дә без балаларыңның, оныкларыңның кадер-хөрмәтләрен күреп, мул тормышта, исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын сиңа. Матур итеп яшисең син җирдә. Үрнәк бит син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә, амин диеп торсын фәрештә. Күз нурыңны бирдең безнең өчен, йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карагач, безнең өчен бәхет син булгач. Туган көнең белән барыбыз да әниебез, әбиебез сине котлыйбыз. Бәхет, саулык, күңел тынычлыгы Аллаһыдан сиңа сорыйбыз. Әни дигән сайын күңелебез талпына да күккә омтыла. Әнкәемнең кочагына кергәч, бар борчу, кайгылар омтыла. Әниләрсез якты дөньялар тар, матур көннәр моңсу үтәләр. Әни диеп телгә алган сайын, йөрәкләр дә ныграк тибәләр. Газизыбыз, кояш гомере сыман бирсен Раббым озын булганын.
сиңа диеп җырлар сайлап куйдык. Хөрмәт, рәхмәтләргә тулганын. Кадерле Мөнирә Айсеевна, бала оныкларыгыз сезгә дип матур җыр яңгыратырга үтенделәр. Рәхәтләнеп сорауларын үтибез. Бәхетле булыгыз. Uzada күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлбыз, олы хөрмәт Әнием сине зурлыйбыз, теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белә. Әнием сине зурлыйбыз. Туганнарым янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белә. Әнием сине зурлыйбыз, теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белә. Әнием сине зурлыйбыз. Булган тик кадерле син безгә, парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә. Юбилеем менә бүген, узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр.